Яңа ғасыр каналында халқымыздың яратқан тапшыруы жырлайық әлі. Әйдәгіз достар біргелі. Жырлайық әлі. Саулармысыз мұхтарам милләттәшләр, һәммәгезгә дә шифалы ва дәвалы, күңелле ва рәхәт, мөмкин кадәрлек сихәтле яллар теләп без башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә без бүген җырлыйбыз. Алай да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз. Ял итәбез бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә Җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, хөрмәтле җыр-моң сөюче татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар. Сәлам. Тамашашылар, бүген бездә кунакта туймазы егетләре. Алга таба без алар белән якыннанрак танышырбыз. Ә хәзер төп уенчыларыбызны сәламлыйк әле. Алар мөхтәрәм кунаклар, үзебезнең ут күршеләребез. Ерак араларны якындырып килгәнегез өчен рәхмәт. Шундый яшь егетләр. Беренче уенчыбыз Марат Әхмәтҗанов. Марат Әхмәтҗанов. Алкышлар Маратка. Икенче уенчыбыз Тимур Сөнәгатуллин. Түбәтәйләре урынында егетләрнең иң асыллары бездә. Тимурга алкышлар. Өченче уенчыбыз Илгизәр Хәсәнов. Илгизәр Хәсәнов. Ничек хәлләр егетләр, кәефләр әйбәтме? Шәп. Җырлыйк әле карыйсызмы? Ярар, мөхтәрәм дуслар, әлбәттә, аларга җан атырга килгән якыннары, әниләре, әтиләре, туганнары, сәнгатькәрләр, аларның остазлары барысы да бездә кунакта. Без монда дип үзегезне күрсәтеп, бер сәламнәрегезне җиткерегез әле туган якларыгызга. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт дип башлыйк әле. Милли киемнәрдән һәммәсе дә рәхмәт, бик Күз явын зур. алырлык. Сүзне Башкортстанның Туймазы шәһәрендә урнашкан Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге җитәкчесе Индира Латыповага бирәбез. Көчле алкышлар белән Индира ханым, безнең янәшәгә килегез әле. Хош киләсез. Рәхим итегез. Безнең кызларыбыз. Субханалла. Зурлаганыгыз өчен рәхмәт. Ой, рәхмәт. Хәерле көн. Башкортстанның Туймазы шәһәрендә урнашкан Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге үзенең ишекләрен 2017 елның мартында ачты. Шунысын ассызыклап үтәргә кирәк, бу үзәк шәхси эшмәкәр, меценат һәм милләт җанлы шәхес Фәнир Галимов тарафыннан оештырылды. Бүгенге көндә инде ул Башкортстанда гына түгел, илебезнең төрле төбәкләрендә дә билгеле милли мәдәни учакка үрелде. Һәм безнең тагы да бер горурлыгыбыз әлбәттә инде ачык һавадагы Бабай утары этнография музей комплексы. Табигатьнең искиткеч гүзәл урынында урнашкан бу комплекс ата-бабаларыбызның борынгы тормыш көнкүреше яшәеше белән чагылдыра. Әгәр дә сез монда килсәгез, 18-нче, 19-нче, 20-нче гасырлардагы йортлар белән таныша аласыз. Шулай ук кымыз әзерләү йорты, икмәк салу йорты, умартачы алачыгы һәм инде безнең горурлыгыбыз менә монда да чагылыш тапкан, ул безнең 19-нчы гасыр ахырында төзелгән җил тегермәнендә күрә аласыз. Инде без үткәргән чараларга килсәк, әлбәттә инде иң мөһимнәреннән безнең балалар өчен үткәрелгән инде 10 елдан артык Сәләт балалар җәйге лагере, Россия күләмендә үткәрелеп килүче рәссамнар җыены. Һәм төбәк-ара төрле конкурслар, мәсәлән, агачтан сыннар ясаучылар конкурсы, умартачылар форумы, алар бик күп. Һәм инде әлбәттә безнең горурлыгыбыз, ул безнең талантлы яшьләребез. Аларны сезнең белән таныштырырга дип шушы тапшыруга алып килдек. Яшьләребезгә уңышлар телик. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шуннан да егетләргә уңышлар һич кымаучау итмәс, алар елмайып торалар. Күзләрендә очкыннар, уйнарга әзерләр димәк, шулай бит. Җан атарлар, җан атып утыралар, шулай ук музыкантларыбыз әзер. Әйдәгез әле дуслар, үзебезчә рәхәт итеп, матур итеп, җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Егетләр, телевизион музыкаль уен 3 бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк, уенның һәр өлешендә
Ең көбі деп әйтергә кирәк. 30 бал алып булачак. Шуңа күрә күңелегезне киң тотып, беренче өлештә бигү килеп чыкмаса, икенче өлештә куып тотам дип шушындый яхшы энергетика белән, яхшы өметләр белән уйнарга кирәк. Ярыша. Әйе. Узыша. Җавапның әзерлеген өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез әле, әзерлегегезне тикшерик. Менә шушылай. Менә. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнап күрсәтәчәк. Сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Хей, туймазы егетләр өчен татар халык көйләре генә инде. Булдырырлар әле, булдырырлар. Булдырырлар рәхәтләнеп җавап бирерләр. Уен кагыйдәсе аңлашылса, беренче өлешебезне башлыйбыз. Игътибар белән тыңлыйбыз. Уеныбызның беренче өлеше башланып китте. Беренче көй яңгырый. Нәҗип абый, сез сезгә рәхим итегез. Марат Әхмәтҗанов. Умырзая. Татар халык җыры Умырзая. Әлеге җыр репертуарыңда бармы, җырлаганың бармы? Юк. Бу 10 балны алгаштын җәмәгать җырлаячак инде. Көчле алкышлар Маратның җанатарлары. Әлеге җыр миңа 10 бал алып килде дип сөйнә башкарачак инде. Ул хәзер әлеге җырны татар халык көе Әхмәт Фәйзи сүзләре Умырзая.
Бик зур рәхмәт. Менә шушы матур җырыбыз белән тавыш җепселләрен җылытып җибәрдек. Егетләр бирешмей, афарин дип әйтәсем килә. Марат инде аерумча илһамланып җырлады. Әлеге җыр 10 балл биргәчтен, матур итеп тәмләп, яратып җырлыйлар яшьләр шушы үлмәс мәңгелек безнең тарих чагылышы булган җырларны. Рәхмәт җегетләр. Икенче көйне тыңлыйк әле. Ай Марат, Мәдинә Гөлкәем. Мәдинә Гөлкәем, ни кул чапмыйсыз? Әле теге әниләре дә аңламады. Марат белеп алды. Афарин егетләр, афарин, афарин. 20 балл. 20 балл. 20. Ох, молодец. Ура! Диргә тиешсең монда. Сикергә тиеш, кычкырырга тиеш. Туймазыдан келген қонақтарымызға қосылып жырлауы өзі бір ләззәт, өзі бір рәхәт. Туймазылардан hiç туйып булмый. Җәмәгать, алга таба барабыз. 3-нче сорау. Соңгысы. Бу юлы Марат тартканчы дип Тимур кыюсызланып кына булса да, бер тимәсен генә булса да тартып куйды Тимур. Төгәл җавап. Айды бер дубая. Афарин, афарин, афарин. Монда рәхәтләнеп тарта алгансың икән. Тимур эшкә кереште. Ниһаят, ниһаят. Димәк, 10 балл синеке, Тимур. Тимурның җанатарлары каясыз? Тәбриклибез. Ай, дубая.
Ескиткіш жанатарлар бүгін бізде, бет Азат. Уйыншылар да рәхәтләнеп, қайбірлер үшін бәлки яңа жырлардыр, әммә дә ләкин яратып, жырлыйлар, күңел биреп, рәхәтләнеп жырлыйлар. Рәхмәт сезгә. Күтіп алынған парлақ мезгіл вақыты бірінші ойыншымызға Марат Әхмәджановқа келіп жетті. Әлбәттә, Яңа ғасыр каналы һәр ойыншыға өзінің жырлау ұсталығы аша бүтін татар дүниясына күріну мөмкинлеге бирә, татар башқұрт дүниясына бар дүнияға деп әйтәсе килә. Шуңа күрә әлеге мөмкинлек сиңа әнекәш, синең белән якыннанрак танышып китер өчен сүзне без Индира ханыма бирәбез. Көчле алкышлар белән янәшәбезгә дәшәбез. Марат Әхмәтҗанов безнең Башкортстанның Туймазы районы Куандыра авылыннан 5 яшендә аны талантын сизеп алып, әти-әнисе музыка мәктәбенә илтеп бирә. Анда инде ул үзенең остазы Алия Фәрит кызы Закировны очрата һәм аның белән бүгенге көндә шушы тылсымлы җыр моң дөньясына ышанычлы адымнар белән атлый. Бик күп бәйгеләр, республика, төбәк-ара, бөтен Россия күләмендәге бәйгеләрдә дә призлы урыннар, мәртәбәле урыннар яулый безнең Марат. Һәм инде ул безнең 3 тапкыр Башкортстан башлыгы стипендияты да булырга өлгерде. Мардан тыш инде музыкадан тыш безнең Марат спорт белән дә шөгыльләнә. Марат, сиңа уңышлар. Рәхмәт, бик сау Индира ханым. Менә бит, беренче өлешне җиңеп баруы юкка гына түгел икән, җәмәгать. Үз хезмәте, үз тырышлыгы белән дәрәҗәгә ирешкән егет алга таба да уңышлар һич кымаушауламас сиңа әнекәш. Чөнки без синең бәхетеңне сынайбыз. Ихтибарыңны экранга юнәлт. Анда төрле музыка уен кораллары сурәтләнгән. Шуның берсен сайлап алып безгә әйтче. Әйтәле. Рояль. Рояль диде ул. Ашигали Зинхаришин. Менә бит, кемдер фортепиано ди, менә укымышлы егет рояль ди. 20 бал. Плюс 20. Димәк, синең нәтиҗәдә 40 бал. Афарин, синең өчен җанаталар сөенәләр. Тамашачылар синең җырлавыңны көтә, Марат. Сәхнәгә рәхим. Рәхмәт, достым. Uşuqırdan şıqqan ak şişmənin Şıqqan jirlərində koşulsaq Tubıqlanıb amin tutqan kibik Salqın suvan işəm koşuşulab Tuğan jirim Ak şişməmsin, ak şişməm Şit canlarını minuz itip Tübenlikə düşməm Tuğan jirim Ak şişməmsin, ak şişməm Şit canlarını minuz itip Tübenlikə düşməm Uşuqırdan şıqqan ak şişmənin Haqqan qımırı küpme yıldır ol Küpme yıllar, küpme kişilərine Ak küngəlle itkən sudur ol Tuğan ilim, tuğan telim Ak şişməmsin, ak şişməm Şit canlarını minuz itip Tübenlikə düşməm Tuğan jirim Ak şişməmsin, ak şişməm Şit canlarını minuz itip Tübenlikə düşməm Uşuqırdan şıqqan ak şişmənin Şifasından tündə kış arata Şişirlərgə gitsəm tuğan jirdən Su tartada ikən su tarta Tuğan jirim
şişmem sen ak şişmem şit canlarını minuz etip tübenlikке düşmem tuğan jerim ak şişmem sen ak şişmem şit canlarını minuz etip tübenlikke düşmem şit canlarını minuz etip tübenlikke düşmem. Marat Ahmedjanov, hürmetli tamaşaçılar. Marat. İskitkeş, haqtan da aferin deyip ışkıras kelip tura. Tamaşaçılarını to'xtatib bulmay. Yuqqagına prizli orunlar yaulamagan indi bizning Marat. Şunday nefis, şunday şista tavuşay bit. Görünüp tura tabiiy tembir. Aferin. To'xtatası da kelmedi Marat'ın rüsmünü aytkanda, lekin alga tağa barga kerak. Alda da şunday talantlı yigitler, kızlar kütә degan intriga bilan zor ümitler bağlap ikinçilikka köşәбез һәм bu өлештә безнең төп уенчыларга инде тыңларга түгел, яхшылап уйларга кирәк булыр. Boşni işletirge kerak bulacak. Çünkü ekranға ayırım bir jırdan süz tizme шығашақ. Siz әлігі süz tizmenin qaysı jırdan ikenin anlap alıp, tügel etip isimin aytib bererge tiyiş bulasız. Bu өлештә инде сезнең сүзләр белү буенча гыйлемегезне тикшерәбез, зирәк акылыгызны дип әйтергә кирәк. Икенче өлешне башлыйбыз. Uyla әлі, bu сүзләр qayсы jırdan. Uylыйбыз, карыйбыз, укыйбыз һәм тиз арада җавап бирәбез. Алла бер саймы җегетләр. Син киткәч дигән сүз тизмә чыкты менә монда. Кебек син киткәч. Әйдә Марат. Сен ұтма жерде мен барын. Unutmayayım, Marat unutmayayım. Sen unutma жерде мен барын. 10 bal. Нәтиҗәдә 50 бал. Мондай талантларны unutырга ярамый. Нур Даутов күйі Диля Булгакова сүзләре.
Мұңлы күй белән башланып китте икенче өлешебез. Менә кайбер кунаклар теге Жанатырга гына килсә, әлеге кунаклар җырлап, рәхәтләнеп, ял итәргә дип, күңел ачырга дип килгән. Җыр белән сихәт алалар үзләренә. Безне вә безнең тапшыруның караучыларын иркәлиләр. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Күзле кичерешләр өчен. Хисләнә уенның барлыгын онытмыйк әле без дусларым. Икенче өлешнең икенче соравы. Карыйбыз экранга. Юлны мин урыймын дигән сүз тезмә чыгу белән инде Тимур әзерлеген белдерде. Күз нурым. Афарин, әле күп кенә уйнаучылар да, хәтта мин дә төшенмәгән идем әлеге җырның төгәллегенә, ләкин җавап дөрес. Афарин. Нәтиҗәдә 20 балл, 20. Инде җәмәгать менә шулай сизелми дә, икенче өлешнең дә соңгы соравы килеп җиткән. Тыңлыйбыз, карыйбыз, күзәтәбез. Игътибар экранга. Кайсыгызга 10 балл эләгер микән? Уятыйк әле. Алга таба чык әле. Әлеге җавап юк. Кабат уятыйк әле. Гармон әле. Уен коралы белән ниһаять Илгизәр. Менә хәзер җавап Гармон бирсәң әле ярый. алык дускай. Гармон алыйк әле дускай, гармон уйнатыйк әле. Уйнатабыз. Илгизәр җавап биргән хөрмәткә уйнатабыз.
Көйсіз, мұңсыз өткен күннер, яшәлмәгән күн бит ул дип алга таба дәвам итик әле мөхтәрәм дуслар. Барлык мизгел. Һәм инде әлбәттә Тимур Сөнәгатуллин белән танышып китү өчен сүзне янәдән Индира ханыма бирәбез. Индира Латыпова, рәхим итегез. Тимур Сөнәгатуллин безнең шулай ук Туймазы районы Татар Улкан авылы егете. 2 яшендә ул әтисенең сагыну җырын ишетеп, татар моңына гашыйк була һәм шушы хис аны музыка мәктәбенә алып килә. Бүгенге көндә Тимур Октябрьский музыка көллияте студенты, 2нче курс талибе ул. Моңардан тыш ул мәктәп елларында бик актив рәвештә республика һәм халыкара күләмендә үткәрелгән татар теле һәм әдәбият буенча олимпиадаларда да призлы урыннар яулаган мактауга лаек егетебез. Субханаллах. Рәхмәт, Индира ханым. Бик Безне шакка тора беләсез һәр вакыт 2 яшеннән үк дип. Шул хәтлек һәммәбез күңелендә дә күзләрне шараябыз шунда шушы сүзләр ишеткәч. Шуңа күрә әлбәттә ишетергә теләк минуттан зурайганнан зурая бара. Ләкин тыңнар алдыннан әле Тимур дустым, синең бәхетеңне сынайбыз, игътибарыңны экранга юнәлтәле. Безнең балалар алмашынып тора. Тальян гармон дейді ол. Бүгін дә миндә гармон, экрандағы тальян гармон. Һәм нәтижеде 30 балл. 30 балл нәтижеде. 0 түгел бит. Яхшы бит инде 10 балл ләккәч. Хәзер тамашачылар көтә сине, Тимур. Һич шиксез Тимур башкаргачтан тамашачылар аңа 50 балл бирәчәк дигән ният теләк белән дәшәбез. Рәхмәт. Кайттым, газиз туган җирем, сагындырды шишмә буйлары. Аерылып гомер кичерсәм дә, аерылмады синнән уйларым. Сиңа кайттым, гүзәл туган җирем, кырларыңа күңелем җилкенде. Нурга чумган җәйге үзәннәрең, бигрәк ямлы, бигрәк сөйкемле. Нурга чумган җәйге үзәннәрең, бигрәк ямлы, бигрәк сөйкемле. Сиңа кайттым, газиз туган җирем, синдә генә күңелем давасы. Гомеремә мәңге дава булсын, туган җирнең якты һавасы. Сиңа кайттым, гүзәл туган җирем, каршылады су таңнарым. Гомеремнең иң шәп минутларын синдә икәнлеген аңладым. Гомеремнең иң шәп минутларын синдә икәнлеген аңладым. Сиңа кайттым, газиз туган җирем, чынга ашты изге хыялым. Чит җирләрдә яшәсәм дә синнән, аерылмады гомер юлларым. Сиңа кайттым, гүзәл туган җирем, каршылады су таңнарым. Гомеремнең иң шәп минутларын синдә икәнлеген аңладым. Гомеремнең иң шәп минутларын синдә икәнлеген аңладым. Синдә икәнлеген аңладым. Тимур Сөнәгатуллин. Нинди егетләр, гашык булырда егетләр дип авызымны ачып карап тордым инде. Мин сиңа дөресен әйткәндә, Тимур. Искиткеч җәмәгать.
рәхәтләнеп, иркен сулап, вакыт-вакыт теге йодрыгын кысып, әкрен-әкрен силкенеп үзенә ярдәм итә, шын авылша киң сулап, матур итеп яңгыратып, шын татарча, безнеңчә халыкчан милли тавыш. Афарин, Тимур, рәхмәт. Алып килгәнегез өчен шундый тавышларны барлык милләттәшләребезгә яңгыратканыгыз өчен. Рәхмәт. Үшінші өлішкә күшәбіз егетләр, менә сезнең өчен катлаулырак булырга мөмкин дип уйлыйм әлеге өлеш. Ни өчен дигәндә, үшінші өлештә без арабыздан киткән мәшһүр җырчыны танырга тиеш булабыз, тавышы аша дип әйтәсе килә, һәм бу өлештә һәр уенчыга аерым язмалар бирелә, әлеге язмаларны азакка кадәр тыңлап бетерәбез. Төп нәтиҗәне яңгыратабыз. Соңыннан гына тыңлап бетергәч кенә җавапны әйтәбез, шулаймы? Birinci сорау сиңа, Марат. Әлеге җырны кем башкара? Син борчылма, син 50 балл белән җиңеп барасың булай да. Шуңа күрә башкаручысы. Әлеге җырчы Радик Гәрәев, хөрмәтле тамашачылар. Кара юрга башкорт халык җыры белән. Башкортстанның халык артисты Радик Гәрәев, мөхтәрәм дуслар. Шуннан да өлкән буынга да, һәммәбезгә дә катлаулы сорау. Маратның белмәвендә һич зыян юк. Алкышлар Маратка. Икенче җырчыбызны тыңлап китәбез. Тимур, әлеге сорау сиңа. Yaz günlərində Çirgə yəmizdə Ak qoşular qaytdı Sin gitkən yoxdan Sələmlərinə Olar etmilər Mina yıraqdan Mina yıraqdan Sələmlərinə Olar etmilər Mina yıraqdan Mina yıraqdan Тимур. Бу әлбәттә Хәния апа Фархи. Рим Хәсәнов көйе, Ринат Мөслимов сүзләре шиңгән чәчкәләр җыры белән Хәния апабыз. Тимур Сөнәгатуллинныкы 10 балл нәтиҗәдә 40 балл. Илгизәр. Әлеге сорау сиңа. Кем әлеге җырны башкара? Тыңлыйбыз. Туған яққа юл тұтамын, туған яқ. Ең güzel ғазиз яққа, туған яқ. Жері-желетілері пішкен шақ, туған яқ. Ашыған қайынлыққа, туған яқ. Талпынып көңіл, талпына аштына. Ярсуына түзгіне. Қайынлықта жилет пішкен, тез өріліп үзгіне. Вәсилә апа Фаттахова. Вәсилә Фаттахова, мөхтәрәм җәмәгать. Гөлнара Рәшитова сүзләре, Урал Рәшитов көйе дип тә Урал абыйларга сәламнәребезне җиткерик әле. Татарстаннан. Рәхмәт әлеге җырлар өчен. Урал абыйларга зур рәхмәт әлеге җырлары өчен. 10 балл синеке. Нәтиҗәдә 20 балл. Тәбриклибез. Барлык мизгел. Илгизәр белән таныштырып китегез әле, Индира ханым. Көчле алкышлар белән янәшәбезгә дәшәбез. Илгизәр Хәсәнов безнең Туймазы егете, шулай ук Туймазы музыка мәктәбен тамамлады ул. Уңышлы гына быел 9-нчы сыйныфта укый һәм шулай ук музыка көллиятына укырга керергә ниятли. Шулай ук төрле җыр бәйгеләрендә, вокаль конкурсларда җиңү яулаган безнең мактанышыбыз. Уңышлар сиңа, Илгизәр. Рәхмәт, Индира ханым. Рәхмәт, Никәш. Илгизәр, әйдә бәхетеңне сынайга әле. Игътибарыңны экранга юнәлт. Кайсы уен коралы күңелеңә хуш килә? Безнең балалар алмашынып тора.
Әйдәгез, саксофон. Саксофон жамағат. Ох! Нишләтәсең инде? Иң мөһиме? Зато ул матур. Жамағат, кіші алқышылар. Илгизәр Хасанов. Иң мөһиме алып килгән күстәнәшеңне тамашачыларга җиткерү. Рәхимет, Илгизәр. Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайыннарына. Алар җитәкләшеп ялан аяк, Чыгар төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Мин яратам сезне, кардәшләрне, Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Кайыннарның җиргә тирбәләве рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим күпме туры килер икән туган илне буйлап йөрергә. Баганалы юлга күз алмыйча моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне иркәләргә нәзик билле җилләр килгәннәр. Кояшка таңга таба, Яз түренә таба юл алам. Гөлләр арасыннан үләннәргә, Үзеннәргә кереп югалам. Әгәр сездә айрым еракларга алып китә калса юлларым, Кайын шалавыннан ишетермен туган җирнең үлмәс җырларын. Әгәр сездә айрым еракларга алып китә калса юлларым, Кайын шалавыннан ишетермен туган җирнең үлмәс җырларын. Туган җирнең үлмәс җырларын. Илгизәр Хасанов. Музыка белән, җыр белән шөгыльләнгәне әллә каян күренеп тора, дөресен генә әйткәндә, авызларны очлайтып, шуны төз генә басып, Илһам абый сыман рәхәтләндереп, сузып җибәрә. Мин сиңа әйтим, рәхәт иттереп. Авазларны йомырлайтып дип әйтергә кирәк инде. Теге Илһам абый сыман кул булай менеп китер иде, тотып тора. Тотып тора. Дөрес, вакыт әле җибәрергә иртәрәктер. Энекәш, уңышлар алга таба да. Илгизәр Хасанов. Һәммәсе дә. Берсен алып, берсен куя торган түгел, барысы да талантлы. Әлбәттә. Өченче уенчыбыз Илгизәр Хасанов. Рәхмәт сиңа, Энекәш. Илгизәр безнең музыкаль бүләген яңгыратты, димәк, мөхтәрәм дуслар, безнең төп нәтиҗәләргә сыра вакыт килеп җиткән. Беренче уенчыбыз Марат Әхмәтҗановның 50 балл. Икенче уенчыбыз Тимур Сөнәгатуллин 40 балл иясе. 40 балл. Өченче уенчыбыз Илгизәр Хасановның 20 балл җәмәгать. Шулай итеп, әлбәттә 50 балл белән җиңүчебез Марат Әхмәтҗанов татар җырын югары зәвык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән шушындай истәлекле мактау дипломы белән бүләкләнә җиңүчебез. Һичшиксез әлбәттә безнең Марат кына түгел, Тимур да, Илгизәр дә, икесе дә зур җиңүчеләр, алга таба һәммәгезгә дә уңышлар. Якташым Дамир Гарифуллинның «Җырлы юлда узды елларым» дигән менә шундый шигырьләр китабын бүләк итәбез сезгә, җәмәгать. Нускайларым, рәхмәт итеп алыгыз. Тәбриклим, Марат. Тимур.
Бебешті Илгизәр. Тәбриклеймін екеш. Рәхмәт сезгә, егетләр. Шығарсың мы қаршы алырға сыман легендар жырларының авторы Дамир Гарифуллинның китабы Менә җырлар иҗат итәрсез, Алла бирсә. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, әлеге матур, күркәм, җырлы, моңлы тапшыруыбызны тәмамлар вакыт та килеп җитте. Бүген бездә кунакта Башкортстанның Туймазы шәһәрендә урнашкан Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге тәкъдим иткән яшь җегетләрнең чыгышы булды. Мондый яшьләребез булганда киләчәгебез өметле. Иҗади уңышлар телик үзләренә. Сезгә хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме шәхсән без Алинә, Азат, Кәримовлар исеменнән бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яратабыз сезне. Җырлап яшик, исән, имин булыйк. Сау булыгыз.